Менә шулай итеп идә җиңүчеләрне каршы алдылар. Барысы өчен дә бу көтелгән җиңү иде. Әти-әниләр, балалар, район өчен. Районның иң күп санлы катнашучылары булган пластилин бию төркеме Йылдызлык республика фестиваленең финалында иң әйбәте булдылар. Аларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов пирамида сәхнәсендә тәбрикләде. Беренче урын өчен бирелгән медальләрне исә идә тапшырдылар. Глухова Софья. Ефремова Ангелина. Аларның һәр чыгышы да онытылмаслык шоуга әйләнә. Әлеге чыгышларга күпме хезмәт куелганын, тир түгелгәнен, репетициялар үткәрелгәннәрен үзләре, әти-әниләре һәм коллективның җитәкчесе генә белә. У нас участвовало 76 детей. Получим грант от президента Республики Татарстан. Ну, конечно же, у нас самые позитивные, самые теплые, самые радостные эмоции, потому что сегодня мы вернулись с гала-концерта из КРК «Пирамиды», где нас встречал и поздравлял президент, и мы привезли сегодня в район первое место.